Hayırlı сәгатьтә, хөрмәтле җыр моң сөюче дусларыбыз. Эфир дулкыннарында чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Тәүге котлау хатыбыз ямьле аташ якларына юл ала. Табигатьнең мул уңышлы, аллы гөлле чәчәкләр белән иркәләгән сихри мизгелендә дөньяга килеп, яңа аташ авылында игелекле гомер кичерүче иң кадерле кешебез, изге күңелле әнкәебез, сөекле картыебыз Флүзә Рухылбаян кызы Юсупованы күркәм юбилейгә 80 яше белән ихлас тәбрик итәбез. Әнкәебез, сиңа булган рәхмәтләребез, күңелдәге теләкләребез иксез, шексез. Безгә бүләк иткән алсу таңнарың, йокысыз төннәрең, назлы сүзләрең, мәрхәмәтле йөрәгең, җылы кочагың, тәмле ашларың өчен мең рәхмәтлебез. Гомер елларыңда сине тормыш төрлечә сынады, ләкин үзеңә хас максатка омтылучанлык белән кайгы хәсрәтләргә бирешмәдең. Яшьлек кайрылган канатыңны кыю җилпеп, газиз балаларыңны бәлә казалардан курчалап үстердең, укытып, зур тормыш юлына чыгардың. Туганнарга игелекле, күршеләргә кешелекле булуыңа сокланабыз һәм шиксез горурланабыз. Киләчәктә балаларының бәхетен, игелеген күреп, сәламәтлек дарьясында коенып, бәрәкәтле, җитеш тормышта, шатлыклы, озын гомер кичерүеңне телибез. Өебезнең яме тик син, әнкәй, зур таяныч безгә, зур терәк, гел бәхетле булыр өчен безгә бу дөньяда бары син кирәк. Ашы җилләр искән чакта, әнкәй, сабыр булдың, сынып калмадың. Тормыш йөген, дөнья авырлыгын иңнәреңдә тартып талмадың. Кадерлебез сиңа бер теләк, озак яшә, яшә сәламәт. Назлап безне үстергәнең өчен, гомер биргәнеңә зур рәхмәт. Иң изге теләкләр белән улы Азат, кызлары Роза, Зөлфия, киленнәре Альмира, Лилия, кияүләре Данил, Зиннур, Дамир һәм аныклары. Хөрмәтле Флүзә Рухылбаян кызы, 80 яшьлек күркәм юбилейгыз котлы булсын. Барыр юлларыгыз әле озын булсын, бәхетле булсын. Шул юллардан сезгә тик ныклы сәламәтлек белән, балаларыгызның шатлыгына куанып, кадер хөрмәтенә төренеп кенә, күңел күтәренкелеге белән генә гомер итәргә язсын. Җыр бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Yazma jile işi qaqaş, sabır kanatların sınmadı. Gazap utlarında yandın gidin, zor yılağan şağın bulmadı. Barına da tüzgen, kadirle buzdirgen, birden birim durmuş Herişte kengəşim, gazizlərdən gaziz ənkəyim. Barına da tüzgən, qadirlə büstürgən, birdən birim durmuş dirəgim. Senin yoqan kişim, herişte kengəşim, gazizlərdən gaziz Yüreğinden kanı yaş damğanı şaxta, siz
ezdirmeske tırışıp yılmaydım. Kişilerin ayaktası düşken terezege qarab mınaydım. Marına da tüzgen, qadirlab üstürgen, birden beri oturmuş diragim. Sening yoqam kishim, harishdagi gashim, g'azizlardan g'azizam kayim. Sağış uyatalar xatireler, o'tganlarda qolgan bo'lsa da, jon yarasi tuzalmikan shu bir ortli yillar